Хәерле көн, исәнмесез, хөрмәтле радио тыңлаучылар. Эфирдә Татарстан дулкынында программасы. Микрофон алдында Гөлназ Ибраһимова һәм бүген бездә кунакта, кабаттан кунакта дип әйтсәк тә була, көтеп алынган кунагыбыз Мәскәү Татар штабы координаторы, үзе инде Казан шәһәрендә туып үскән, бүгенге көндә Мәскәүдә яшәүче кыз Гөлнара Яруллина. Гөлнара, хәерле көннәр, исәнме? Исәнсез. Гөлнараны менә шулай инде башкалабызга кайткан сайын без электрип алабыз дип әйтсәк тә була, шулай бер-беребезгә кунакка ирешәбез. Ул безгә Мәскәү яңалыкларын алып килә. Һәм инде бүген дә без нәкъ менә Мәскәү Татар штабындагы яңалыклар турында сөйләшербез. Гөлнара, инде тапшыруыбызны шуннан башлыйк. Яңа еллар ничек узды һәм иске еллардагы, шушы яңа еллардагы яңалыклар белән башлап китик әле. Безнең яңа елларда бик күп чаралар узды. Аларда инде ул яңа ел чыршысы. Безнең берничә возрастной группа бар. Гомумән ул яшьләр якшәмбесе инде анда безнең студентлар гына. Аннары эшмәкәр кешеләр, анда студентлардан олорак кешеләр һәм әлбәттә без яраткан өлкәннәр. Өлкәннәр кичләре дә уздырдык. Безнең Конгресс Татар дигән оешма бар. Анда хәзерге менә булган чараларда бик күп патриотик темаларны ачабыз. Һәр бер атнага җыелыш була да, төрле генераллар, полковниклар, шундый бик шәхесләр киләләр дә һәм алар бездә һәр вакыт нигъмәдә тоталар. Ничек анда кәефләре һәм менә без алар белән шулай ук әңгәмәдә. Якшәмбе яшьләр кичәсендә без яңа ел кичәсен уздырдык. Студентлар өчен генә кичә узды ул. Без лофт алдык һәм анда инде 100 студентлар булды. Алар өчен гомумән инде татар телендә алып баручылар һәм рус телендә, ике телдә алып бардык. Алар өчен һәр вакытта инде без яңа конкурслар уйлап чыгарабыз. Шулай итеп, алар өчен инде бу шундый көтеп алынган кичә. Гөлнара, бу сезнең һәр якшәмбе көнне шундый кичә оештырыламы? Әйе. Яки яңа елда гына шулай оештырылдымы ул? Яңа ел кичәсе инде ул чыршы кичәсе ул һәр елны үткәрәбез. Менә якшәмбе яшьләр кичәсе ул һәр якшәмбе була. Яңа ел кичәсе инде ул менә бер елга. 31 декабрьдә, димәк, сез бәйрәмне Мәскәү Татар штабында иттегез. Әйе. Гөлнара, инде без искә төшереп китик әле. Менә Мәскәүгә килеп эләккән, гомумән һәр татар кешесе өчен дә шушы Мәскәү Татар штабы квартирасына килеп мөмкинлеге бар. Сезне кайдан табып була? Адресларны без әйтеп китик, иң беренче кабатлап. Безнең адресларыбыз бөтен социаль челтәрләрдә дә бар. Интернетта штаб Татар Москвы дип язсагыз, анда инде чыга. Большие каменщики, дом 2. Вот шул өйдә безнең шул якты өебез. Һәм Гөлнара анда сезне каршы алачак. Гөлнара, белүемчә, инде үтеп киткән 2022 елда сез әле яңа проектларда булдырдыгыз. Әйдә, без менә шушы проектларга тукталып китик әле. Алар нинди проектлар? Бу гомумән инде яшьләр өчен проектлар, бөтен татарлар өчен менә гомумән без татарларга татар телендә онытмас өчен без рәхәт кичләре уздыра башладык. Рәхәт кичләр дип атала бу проектның исеме. Әйе, рәхәт кичләре. Шулай рәхәт дип атап куйдык та инде без аны. Рәхәт бит инде дип сорадык. Рәхәтме? Әйе, рәхәт. Менә шул рәхәт кичләре булсын инде дип матур итеп атадык. Шул кичләрдә без ул инде танышу, бер-берсен якынлаштыру һәм татарлар анда татар җырларын җырлыйлар, гитарадамы, баяндамы. Анда инде өстәл уеннары уйныйбыз. Безнең татар өстәл уеннары бар. Алар безгә дә килде Казаннан. Мишәләр уеннары да бар. Нижгар татарлары бит күбрәк Мәскәүдә. Әйе. Менә алар да бик кызык уен уйлап чыгардылар һәм менә шундый яңа уеннарны без бу кешеләргә күрсәтеп уйнаттырабыз. Һәм шул кичләрдә без гомумән татар телендә сөйләшергә тырышабыз. Инде Максат, әйме? Әйе, максат та безнең иң төп максат инде әлбәттә татар телен онытмаска, татар телендә сөйләшергә. Алар мине тыңлыйлар да әйтәләр: "Син шулай матур сөйләшәсең татар теленә, каян өйрәндең?" Мин әйтәм: "Мин үзем Казаннан мәктәптә өйрәндем. Минем мәктәптә 5 көн атнага булды татар теле. Татар теле, татар әдәбияты, шуңа күрә инде мин шулай дип татар телен беләм. Һәм әлбәттә шул телдә сөйләшергә кирәк.
музыкаль сәфәрләрне дә тыңларга, менә Телеграмда бар татарча яңа чыгарган альтернатив музыка, аларны да җибәрәбез безнең яшьләргә тыңларга, аларны да тыңласыннар. Менә шулай итеп, татар телен онытмас өчен шундый зур эшләр алып барабыз. Гөлнара, син үзең татар гимназиясендә укыдың Казанда. Юк. Татар теле көн сайын керә торган мәктәптә. Ничәнче мәктәптә укыдың син? Мирный мәктәбендә. Анда безнең бар иде, шулай итеп укыттылар. Гөлнара, без инде искә төшереп китик әле менә бүгенге көндә Мәскәү татар штабында ничә кеше? Анда татар милләтеннән булган кешеләр генәме? Юк, анда безнең төрле төбәкләрдән килә торган кешеләр, анда Азиядан бар кешеләр, Ташкенттан бик күп татарлар, алар да бит күчеп килде. Менә безнең тарихтан карасак та инде бездә бик күп татарлар Ташкентка күчтеләр, аннары Оренбург, Ульяновск, Самара, Түбән Новгородта бик күп татарлар, чит илләрдән бар күчкәннәре. Гөлнара, алар менә татарларны табасы, татарлар белән очрашасы килгәнгә киләме татар штабына, яки аларның татар телен өйрәнәселәре килә һәм алар шушы татар телен өйрәнергә әзерме? Мисал өчен, алар арасында бит инде бер дә татар теле белмәгән кешеләр күптер. Бигрәк тә Мәскәүдә булгач. Әйе, миңа язалар кешеләр, алар әйтәләр миңа, менә мин татарча сөйләшмим. Мин сезгә килә аламмы? Мин инде әлбәттә килә аласыз. Теләгегез булса, сез аны бит аңлый башларсыз. Безнең белән без бит һәр вакытта татарча, русча сөйләшәбез һәм һәр вакыт аңлатабыз. Ничек яңа сүзнең тәрҗемәсе була. Менә бу яңа кешеләрне, алар татар телен белмәгән кешеләрне без инде шундый адаптация ясыйбыз. Алар бик, менә мин татарча белмим, мин анда нишлим инде дип. Ничек инде нишлисең? Син безнең белән шулай аралашасың. Минемчә, менә Мәскәүдә 60-70% гына бар аңламый торган татарлар. Бөтенесе күчеп килгән бит инде. Менә бик матур, чиста татарча сөйләшкән кешеләр дә бар инде, әлбәттә Татарстан яшьләре, төрле диалектлар бар, һәм алар инде ничектер үз диалектында сөйләшмиләр. Менә сез миннән көлерсез дип әйтәләр. Оялалар, әйме? Оялалар, әйе. Һәм мин һәр вакытта да кемдер көлә башласа, мин аларга наоборот әйтәм, көлмәгез, ул бит сезне яба һәм сез сөйләшмисез. Ә мин инде гомумән аларны сөйләштерәм. Һәр вакыт алар оялмасыннар өчен, менә үз телендә ничек беләләр, шулай сөйләшсеннәр. Хата булса, ул бит инде бик зур проблема түгел. Әлбәттә, белмәү гаеп түгел, ә белергә теләмәү гаеп. Кеше бит теләге булып, үзенең туган телен яңартырга, нәрсәдә булса өйрәнергә килә икән, әлбәттә моннан көлергә кирәкми. Һәм менә Мәскәү татар штабының шушы юнәлештә инде бик тугры эшләве әлбәттә сөендерә. Гөлнара, татар штабында нәкъ менә безнең республикабыздан, Татарстан республикабыздан кешеләр бармы, күпме? Статистикасына да тукталып китик әле шуның. Татарстаннан бик күп монда Мәскәүгә күчеп килгәннәре, алар инде бик зур почетта. Мин үз татарларымны сразу күреп беләм, и сразу әйтәм, син Татарстаннандыр инде дип. Алар бит инде күренә. Димәк, аерылып тора, әйме Гөлнара? Нәрсәсе белән менә нәкъ аерыла? Йөзе белән, әйме? Татар кызы, татар егете тагын. Татар кызлары бик матур, минемчә, Татарстан кызлары. Тагын инде сөйләшү белән әлбәттә бик матур, саф чиста, минемчә Татарстанда бик зур, яхшы белем. Инде ул татар телен белергә мин үзем дә менә атнага 5 тапкыр татар телен өйрәндем. Барыбер әни, әти белән аралаша идем өйдә дә, һәм апаларым, бабайларым белән дә, алар да минем белән һәр вакыт татарча гына сөйләшәләр иде. Һәм интонациялары, ничек сөйләшүе, мин аларны кай яклардан да ишетәм. Әлкиме һәм Оренбург татарлары үз диалектын белән ничектер аерыла. Менә аларны тыңласаң, син дә аңлыйсың, алар шул яклардан. Вот шуңа күрә мин Татарстаннан татарларны минемчә бик яхшы. Аларны күрәм дә, ишетәм дә, син Татарстаннан дип әйтәм. Тапшыруыбыз дәвам итә. Бүген бездә кунакта Мәскәү татар штабы координаторы Гөлнара Яруллина. Гөлнара, безнең Мәскәү татар штабына ничә ел булды? 22-нче елында безнегә 25 ел тулды.
Менә 25 еллык юбилей әйме үтеп киткән. Һәм менә чагыштырып карасак, Гөлнара, ел саен шушы Мәскәү татар штабына керүчеләр, теркәлүчеләр артамы? Әйе, һәр елны арта, кешеләр киләләр, һәрвакыт язалар яңа кешеләр. Миңа инде ул бик шундый шатлыклы хәбәрләр. Һәрвакыт яңа кешеләр килгәндә, бүген дә менә телефонда язалар, сезнең номерны бирделәр. Менә мин Домодедовода яшим, шундый кыз, шулай дип шөгыльләнәм шул һөнәр белән, һәм сезгә язарга дип әйттеләр, номерны бирделәр дип. Менә бүген генә дә телефонымда шундый хәбәр булды. Мин аларга сөйлим, әз генә кыскача Татарстан турында нәрсә белән шөгыльләнәбез, безнең төп максатларыбызны һәм кичәләребез турында. Безнең YouTube роликлары бик күп. Штаб Татар Москвы, Национальный конгресс, Деловой клуб 16, менә тагын Милли конгресс. Милли конгресс, һәм вот шундый роликларны аларга җибәрәм дә, аннан инде күренә ничек безнең кичәләр уза. Күрәләр ничек безнең кызык һәм шундый патриотик темаларны ачканда инде алар әйтәбез. Менә бу кичәгә чакырыгыз, зинһар, менә бу миңа темалар бик кызык булыр иде. 2023 менә хәзер килгән елга сезнең планнарыгызны да ишетәсе килә. Яңа нинди проектлар көтелә микән? Чөнки алар сездә һәр вакытта булып тора, кайнап тора татар штабы. Әлбәттә, инде без яшьләр белән аралашып, яшьләрнең яңа нинди күргәзмәләре була һәм ничек яңа проектларны алар белән һәрвакыт үзебез уйлап чыгарабыз. Һәм безнең инде бар берничә уйлавыбыз. Менә хәзер бик популяр була бит инде комедия дигән, татар батл дип ясыйбыз бит инде. Безнең бик актив татарлар бар, алар үзләре чыгыш ясыйсы килә. Һәм менә без аларга шундый мөрәҗәгать бирә алабыз. Менә син җырлыйсың киләме? Әйдә җырла. Менә шундый кичәләр ясыйбыз килә уебызда. Һәр кеше инде без беләбез ничектер уникаль һәм алар инде үзләрен дә күрсәтәсе килә бит. Һәр вакыт күрәсең, тыңлыйсың, бик матур тавышлар чыга менә шул кичләрдән. Аларны тыңлыйсың да әйтәсең, әйдә җырла, син үзең дә бик матур җырлыйсың, әйдә үзең чыгыш яса дип. Аларга мин шулай итеп әйтәм дә, алар, мин уялам, аларны чыгарам үзем. Һәр кешенең бит күңел түрендә яшеренеп ята торган талантлары бар. Кемдер менә шул психологик моментлар дип әйтәбез инде без аны, кемдер уяла, кеше нәрсә әйтер дип уйлый. Шулай бит, Гөлнара, син инде әйтүең, менә уялып тормаска, татар штабына килергә, шунда инде кешеләр ачыла, татарлар да бер-берләрен таба һәм талантлар да ачыла. Һәм инде без шушындый күңелле матур нотада, Гөлнара, синең белән саубуллашабыз, әмма без сине инде бераздан студия безгә кабаттан шушы яңалыклар белән көтеп калабыз. Бүгенге көнеңне безнең белән булганың өчен зур рәхмәт. Сезгә рәхмәт бик зур.